Православие динин тотушылар уразада, ул бүйүк пост деп атала. Аның 5-нче пәнҗешәмбесендә преподобный Алексейны искә алу көне билгеләп үтелә. Епископ Мефодий һәм аның ярдәмчеләре тантаналы службасын башкарды. Православныйлар тезләнеп дуга укыды, бер-берсеннән гафу сорады. Иң мөһим йолаларның берсе чистарыну үтте. Халыкка изге ичемлек тәкъдим ителде. Православныйлар әлеге ичемлектән күңел чистара дип ышана. Мне отрадно, что мы сегодня приехали в Муслимовский район, в село Русский Шуган, чтобы здесь с православными помолиться за этим богослужением литургии прежде освященных даров. Конечно, очень отрадно, что здесь порядок в церкви, что прихожане очень глубоко верующие люди, очень, так сказать, трепетно относятся к церкви. Район башлыгы Альберт Хужин барлык православныйларны бәйрәм белән котлады. Районыбызда яшәүче төрле милләт кешеләренең бердәм булуын ассызыкланы. Без инде горурлана торган әйбербез. Безнең районда булган бөтен төрле дингә, бөтен төрле милләткә хөрмәт белән карау, һәрбер кешенең үз юлы, менә хөрмәт итәргә өйрәнеп, без шуның белән горурланабыз һәм без шуның белән көчлебез. Епископ Мефодий дин тотучылар белән аралашты. Ширкәүдә хезмәт куючыларга кунак итүләре өчен рәхмәтен белдерде. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе.